Assalamu alaikum muhterem milletdaşlar. Oşunu tınışlık bilen yalganını dürüstlük, en oşarlıkını yokşılık bilen cin. İsenmisiz kadirli tamaşaçılarımız, kümüllerimiz saf, amellerimiz izgi, niyetlerimiz ihlas bulsun. Gaye iminliği, sağlık, selametlik, ümit, ışanış sizi bir kaşında taşlamasın. Allah Teala'ya birer tilek bilen yalvarsan, işik aşılır, sin var tek şakı bilip şakı degen burunğular. Yani şundaki kısağına cümğe nesihati bilen bugünkü çağırılışımızını başlarız. Varımızda da oğuşlar, nurlu günler yoldaş mısın? Cümğe ve gazinde oraza ayının hasiyetleri hakkında Doğan Avalı Meşidi İmam Hatibi Nurullah Hazret Zinnatullin söyleyip uzar. Retro Avtomobiller Müzeyinde de bulurğa ölgürür biz. Qaysı yıldızlar nindi maşinada oturup yürürge yaratkan son. Bu günlerde körenekli aktör, Tataristan'ın hem Rusya Federasyası'nın halk artisti, Abdullah Tokay Premiyası laureatı Rauil Şerefiyev'nin uluğ yübileyi. Onu da tebrikler uzarmız. Bizning turmush bugungina boshlanmagan, uning o'tgani, tarixi bor. Xalqimizning tarixiy shig'anoqlarini, milliy yo'llarin saqlab, buni buvunga topshiruvda muzeylar zo'r rol o'ynaydilar. Madaniyatimizni irani bugungi kunda ayrusha zo'r ahamiyatga ega, chunki zamon shartlarida g'irib-g'oyatlarimiz yo'qqa chiqib boram. Burungidan kelgan traditsiyalarimizni saqlab qolu irani fanni yoqtangina to'g'ri xalqimizni estetik yoqdan da tarbiyalaym. Muzeylarning da tirlisi bor. Mana shundaylarning birisi Retro Avtomobillar muzeyi. Olar zamonaning ruhin saqlarga salatli, ham shunga ko'radir de ularni turli filmlarga, kliplarga, ham boshqa yerlarga tushirga de olib turalar ekan. Biz retro mashinalar ko'rgazmasiga keldik-alim. Men hozir 1962-yilgi Dodge mashinasida o'tiraman. Salonu hem izi olsu bizde büyük motor ve de güzel maşınalarını birge korabildik. Retro Avtomobiller Müzeyi 20-ci asırının legendar maşına sanagati dünyasına kırıp gitip, şu mühidini tüyü mümkünlüğü bire. Ekspozisiyada 40'dan artık ekskluziv avtomobil oran algan, köpşeligi Amerika'dan. Вся эта коллекция, она началась вот именно с этого автомобиля. Бу коллекция нәк менә шушы автомобильдән башланып китте. Бусы иң беренче машина, иң яратханы дип әйтсәм дә була. 1974 елгы Ford Ranger. Коллекциядә 1956 елгы Cadillac DeVille дә бар. Шундый ук машинада Elvis Presley һәм Marilyn Monroe йөри торган булган. Без аны буямадык, үз төсендә калдырдык, сөтле шәйтесендә. Аңа карагач, шул еллар мөхитен күзаллап буладыр сыман. Автомобиль яратучы кешеләрне бу музей битараф калдыра алмаз. Фильмнарда гына күргән машиналарны монда иркенләп карый алалар. Мине иң шак катырганы шул. Биредәге барлык техника да агамәлдә һәм төзек. Аларны фотосессияләргә һәм туйларга алып тору мөмкинлеге бар икән. Здесь у нас представлены маслкары, самые популярные. Монда безнең коллекциядәге иң популяр эш модель урнашкан. 1973 елгы Dodge Charger. Форсаж фильмындагы Доминик Торрентоның улык Вен Дизель йөргән машинасы. Шул ук елгы Ford Torino. Аның буенча Grand Torino дип исемләнгән айрым фильм да чыкты. Һәм өченчесе Pontiac GTO. 1967 елгы. Ул күп кенә заманча фильмнарда очрый. Машиналар гына түгел, монда самолет та күреп була икән. Күреп кенә калу түгел, ишенә кирип, пилот кабинасында да утырып карарга рөхсәт ителә. Этот самолет... Неудержимый дигән фильмның бер эпизодында мондый самолетны шартлаталар. Арнольд Шварценеггер Сильвестр Сталлоне янына килеп, аңа шундый самолет бүләк итә. Сталлоне аңа карап, бу музейда гына торырга тиешле самолет инде ди. Без дә мондый самолетны үзебезнең музейебызда булдырырга уйладык әле. Матурлыкны бәяли белүчеләр ретро автомобильләрне озаклап, һәр бер элементын игътибар белән карарлар, чөнки мондагы һәр автомобиль кабатланмас, үзенчәлекле һәм искиткеч матур. Qozon shahari boshqarma komiteti tomonidan eldan eli qiziqli proyektlar uyushtirilib kelyapti. Mana shu proyektlar turinda sizlar uchun studiyamizga qo'noq chaqirdik. Qozon shahar boshqarma komitetining til kulturasi o'lkasida milliy siyosatni amalga oshiruv bo'ligi boshlig'i Oysulu Liron bilan sizlashamiz. Salom do'stim, xayrli kun. Xayrli kun Oysulu. Xayrli kunlar. Oysulu, mana aytdik proyektlar bik ko'p dedik. Mana shu proyektlarda yozgan nindilar bor?
Мине әле генә башлап китте безнең үз телем проектлар конкурсы. Ул мәктәп укучылары өчен дә, студентлар өчен дә, гомумән 35 яшькә хәтле булган яшьләр катнаша ала безнең әлеге конкурста. Максаты туган телебезне, татар телен ничектер кызыклы форматта өйрәнү усулларын табырга тырышабыз без әлеге конкурс аркылы, проектлар эзлибез. Һәм инде мәдәниятебезне алга сөрүче менә шундый тәкъдимнәр булса, без бик шат булачакбыз. Bu indi ikinci tapkır ötkərlə, mağa xayətlə indi uzdırılğan konkursda 5 jinguşa bulğan idi. Anda digital proyekta var idi, şulayıq mənə 3 kitap indi dünya kurdi, şuşa konkursunun jinguşləri əzirləgən. Bücətlər aldaşa biləmi, yeşili kitap, tatarşa komikslar, bularını indi okuşlar uqi ola. Otar tilinde çıkan ELEGE kitaplarını. Hazırında biz yoğa proyektler kütöbiz. Bizden bitinde bilgili bulanışa yaşlarımız arasında fikirli, totar tili için joğun otkan, medeniyetimiz için joğun otkan yaşlarımız boytaq. Mine olarga mümkinlik, ideyaların turmuşku oşırıgı. Çünkü mine şuşu konkursunun gümumi priz fondu 2 milyon sum. Hem yağını indi olar, uz proyektlerin ulap şıgaralar, nedir biznes plan şekilde tüzüp, təqdim etiler bizge. Hem indi jüri ağızaları, uşiratında alar orasından en neticeli bulaşaqların forazlap indi yerdem, finans yerdem kursatı alaşaqlar jengüşü bulğandarga. Şuna kure, mine mında neşlerge kerek, yeşlerge? Birinciden, uz tilim konkursının saytı var, resmi saytı, şuşa saytka kiresiz, barlıq şartları bilen tonuşasız, Ana негизлемеси дә шунда бер кетилгән. Танышканнан соң уйлап йөрисез, фикерләшәсез, шулай бит тиз генә гариза җибәрергә ашыкмасыннар, чөнки 9-нчы июльгә хәтле кабул итәбез. Бар фикерләрегезне туплаганнан соң 9-нчы июльгә хәтле нәкъ менә шул сайтта инде гаризаны юлларга була. 9-нчы июльдән соң финалистлар сайланып алына, һәм инде финалистлар үшратында жюри агъзалары каршында презентация ясый. Дәлиллиләр, избатлыйлар, ни өчен нәкъ менә аларның проектлары җиңү layık. Şundan da şartı kızıq iken hem bir tırışıp işlerik gerek. Hem savunma kazan proyekte turunda da eğitim ızı gəl. Bir tizden ELEGE konkursunda başlap jibereviz. Şulayıq ikinci topkır ütkerle. Birinci topkır ul yazışlar arasında, kalem iyeler arasında ütkerilgen deyip etsek bulayındı. Çünkü hikayeler avtorları uzara yarıştı. Kitap şıqtı neticede. Savunma kazan degen totar tili hem rus tilindegi hikayeler jintığı. Bir motor sallı kitap. Hem bu yılı biraz gına şortun üzgertip resimlerge müracaat etebiz. Qazanın obrazın tutarıga təqdim etebiz resimlerge. Bizden indi ELEGE beygibiz ola birsa kilesi otna da start olaşaq. Şulay qarizalar bilen müracaat etere kerek bulaşaq. Teması indi Qazan. Bütün şortların şulay indi biz xəbər etərbiz. Ele uylim manzarağa kilip yoğadan el tersiyle birek tersiylerbiz bu turda. İnşallah bizden demek Qazanın türlü şalımların küresi. Bunda indi 18 yaştan olup 35 yaşka xatlı resimlerini hem 35 yaştan ülkenreklerini ayırım kategorilarga kirtip beyeleşekler. Bizden indi resimlerinin birleşme jitekşileri, gümmen tanılgan resimler, onlarga beye birleşek. Hem şulay yok neticede jinguşilerge okşulata bulekler, şulay yok bu resimlerden turgan atkritkalar, şundi matur bir seriye indi kuzalı da tutabız şığarga. Aysula, mine uzgan yılını parklarda, şaharıbızın motor urunlarında tirilden tirli proyektler şulayıq tırmışqa aşırıldı. Ol biyu boyunca, tirli sport tırlar boyunca boğay. Mine bu yılda onlarını devam etirge ulesin. Elbette barlıq aktivliklerini da soqlap qalırga tırışabız. Bu yılda Drevo Jizni proyekti uz işin devam etir deyip ümitlenebiz. Bıltır bir kümüllügüne uzgan idi ol. Şirik Kül Parkında hatırlasiyagiz otna sayın, her otna bağışlandı meselanda Mori Kül турысына Мардва, Утмурт, Чуваш. Үзем дә катнашкан идем мин әлеге проектта әкият сөйләүче буларак. Шуңа күрә иштән белән ничек узганын, шулай ук килүчеләр дә бик кызыксынганнар иде. Менә һәрбер культура белән кызыксынучылар күп булданды. Шуңа күрә быел да күрәбез кирәклеген, ихтиҗбыз зур бар. Быел да әлеге проектны әзерләү бара. Анда балалар да катнаша ала бит, әйтмә. Анда балалар өчен уеннар тәкъдим ителә. Нәкъ шушы культурага кагылышлы нинди уеннары бар? Аларның киемнәрен күрәбез, музыкаларын ишетәбез, җырларын ишетәбез. Ягъни монда менә шушы халыкларның бүтән мәдәниятен һәр яклап ашырга тырышабыз инде.
Sizin bölüklüğünün zor oğuşlarından birisi Ulda Bulsa Apuş Balalar Teatr proyekti. Biz uzgan şerşembe günlüğüne olar tonunda söylegenik. Lekin mine tağın eyti ütsek de ortak bulmastır. Çünkü bir tırışıp işliler bit. Apuş studiyası bilen elbette gururlana biz. Min el birinci ratta en iki kişi bularak da bir süyünem elege studiyanın ozanımızda buluğuna. Çünkü kızım Feride şığırlene birinci gününenek elege studiyada umuşları var. İndi әлегіне ішлі башлауларына қуарамастан шундай бік жидді ұңыш бітінді фестивальді, Иділ бойы фестивалінді, театрал Иділ бойы фестивалінді олар ең яқшы бағалар спектаклі. Әм әлі бізді шушы спектаклді түп ролі ойнаған Әмір Исрафилов ең яқшы ират ролі боларақ номинацияда жеңіп шықты. Қазір енді біздің бұл спектакль Перімға бара Аллаха берса. 17-ci yılğa qozğalar, 18-i, 20-si, 21-i Perimdə jeñüşlərni qutlaw, tantanası bulaşaq, şuşa spektakllərni qorau. Həm indi bu şulayq bir zur qorurluq, birinciden Tatarstan bit rege festivaldə birinci topqır şunday zur jeñü yawladı. Həm indi biznin apuşlar Perimğa barıb indi andağı bolarğa yaşlərgə apuşnın tılsımlı tüşləri spektaklin təqdim itəşək. Ана қадар біздің апушылар Камал театр сәхнесіне міне деп айтығалы ғұрланып шылайық. Ол қарбір баланың қиялы енді Камал театр сәхнесінде ойнау. Әлі бігіректен ұшышы артист бұларға қияланған бағалар үшін біз енді Камал театр сәхнесінде міне оларының келесі отнада спектакльдерін құрау мүмкінлігі болашақ. Оңышылар тілейбіз, есен сау башқарыға ясын. Жыннан да бұл бек мұқсы ендірі, шынтки бағаларымыз мәмілі мәдәниетке нәк шушы театр арқылы келелер. Хәм әлбәтті, сізің білен тағым бір сұрау, ұйыштырып аласы келген еді, мәне сіз бетенде яңа вазифода, яңа жерді әшлейсіз. Журналист кіші, хаман тұрмышта қойынап яшитырған кішіге кесеккені шушылай түрәлі қызметіне кіріп кетуінше керек болды. Әміне маңа жауапын, бізді құрметті тамашашыларымыз, экранарда көрінген QR кодлар аша кіріп қарай алашақлар. Айсылу білен сау болашабыз, ижады оңышылар тілеміз, яңа ішінде барыстай бәт кіне болсын, Айсылу. Дегізір рахмет. Тапшырымызды дәуам етіп, балалар бақшасына юл тұтарбыз. Қазан шәріндегі балалар бақшасының бірсінден әк, мәрешінде тұтар рухы сақтана, әм олар біздің телевидениедағы тайану нұқтасына ұшатып, бір ұшырашу өткергендер. Татарстанда 2023 yıl Milli Medeniyetler hem Ғұрыф ғадәтләр yılı деп иғлан етілді. Шул хөрмәттән бүген Қазанның 32-ші номерлі балалар бақшасында зур шара өткәрелді. Бүгінгі күндә сізне 32-ші балалар бақшасында көруімізге бик шатпыз. Бүгінгі отырышыбыз біздің районның метод ұйышмасы қысаларында планлаштырылған шара. Tamam tuğlar yak tuğlar yak, in güzel gaziz yakka tuğlar yak tuğlar yak, jil eklere büşken şak tuğlar yak tuğlar yak, aşına bayılıkka tuğlar yak tuğlar yak. Bir kreski miri net zimli, это наш край родной, здесь поим всем салами, это наш край родной, и березы, и цветы. Бүгінгі шара мәктепке шейештегі балаларға методик тәрбие беруге бағышланған. Қунақлар рөлінде түрлі балалар бақшаларының татар тілі оқытушы тәрбиешілері. Шынысы қызық, фикір алышу тояну нұқтасы тапшыруы форматында өтті. Тамашашыларға қызыл һәм зәңгәр түстегі түгәрәкләр ясалған қағазлар таратылды. Шулар ярдәмендә алар әйтелгән фикер белән килешүләрен яки килешмәүләрен күрсәтте. Ә бүген без бик теләп шушы Идел буй районының 32-нче балалар бакчасына килдек. Һәм менә монда инде шулай ук төрле чаралар аша балаларыбызның телен үстерүдә, милли гореф-гадәтләрне, бәйрәм йолаларны аларга җиткерүне безгә төрле матур җырлар, биюләр аша, күренешләр аша без инде менә башкаларны да таныштырабыз. Бер чырашу үзе бер гәмәр дип бабайлар бит юка әйтмәгән. Кунак кирешеләр бу гадәтләр әле бетмәгән. Кадерле кунаклар, бакчабызга рәхим итегез. Оккалфак оешмасының чираттагы утырышына мин дә чакырылдым. Мин моңа шатландым һәм сөенеп килдем. Дәвәниемнең, хаят дәвәниемнең 1890-шы елларда тіккен қалфағымны тартып шығардым. Біз аны буыннан буынға соқлап келдік. Татар тілі оқытушы һәм тәрбиешілерінің түп бұрышы
балаларда кишкенеден ук татар тилине карата махабет уяту. Балалар бакчасында татар төркүмү бирөө гана булса да, башка группадагы эки миллет балалары да татарча уеннар, көрүнүшлөр, экиятларда бик тилеп катнаша экен. Әтиенелерне дә сабыйларының туган телдә сөйләшүләре һәм татар культурасы белән якыннан таныш булулары сөендермей калмый. Бу һичшиксез татар теле тәрбиячеләренең зур хезмәт, тырышлык җимешләре. Күп мәмерас һәркайсы затлы ассак зиннәтле кадерле байлык. Татарстан бай дәүләт. Халкы уңган булганга барыбызга да урын җитә татарлар кунак көтә. Рәхим итегез, шауламагыз, проходите. Шауламагыз, балалар, кызым жылый. Шауям, кызым, син минем, таң йылдызым, син минем, йөрәгемдә кабынган, шатлык җырым син. Әли бәли бәли бәу, әли бәли бәли бәу. Бар кешеге дә күтәренке кәйеф һәм уңышлар теләп тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Күптән түгел генә Нәүрүз бәйрәме булып үтте һәм әлеге дуслык кичәсеннән репортажны сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Кызыклы язгы матур мизгелләр. Сәхнәдән татар җырлары яңгырый, уртада башкорт, үзбәк, чуваш һәм якутлар бии, янәшәдә таҗиклар пылау пешерә. Барысында төп төрки бәйрәм Нәүрүз очраштырды. Каждую весну мы отмечаем новую жизнь. Нәүрүз кешелек тарихындагы иң борынгы бәйрәмнәрнең берсе. Кайбер чыганакларга күз салсак, тамырлары 3000 ел элек булган чорга барып тоташа. Форсы теленнән Нәүрүз яңа көн дигән сүз. Икенче төрле аны форсыча яңа ел дип тә йөртәләр. 300 миллион кеше өчен Нәүрүз уртак бәйрәм. Элек-электән аны татарлар да бәйрәм иткән, тик бу юлы акрынлап җуела. Аны соңгы 10 елда кабаттан торгыза башладылар. Хәзер ул республика дәрәҗәсендә уздырыла. Без 10 елга якын элек бу идеяны күтәреп чыккан идек. Һәм бүгенге көндә менә Нәүрүз мәйданында 12 милли мәдәни оешма бергә шушы көнне каршы ала. Һәр халык үзенең үзенчәлеген кертә. Нәүрүзнең йөзек кашы төрле халыкларның милли ашлары. Төрекләр гадәттәгечә пәхлава белән сыйлый. Таҗик һәм үзбәк егетләре сүзенә караганда, Нәүрүз бәйрәме өчен пешерелгән пылау аеруча тәмле була. Бәйрәм белән котлыйм бүтән татар халкыны. Килеп, менә безнең пылауны ашап карасын. Бик матур бәйрәм, Нәүрүз бәйрәме. Менә үзбәк шәхлоп пешергәннәр, бик тәмле. Рәхмәт аларга. Сүмәлек милли бәйрәмнең төп нигъмәте. Шул ук вакытта Нәүрүзнең символы да. Иртәгә Нәүрүз бәйрәме дигән көн иң җаваплысы. Сүмәлек әзерләү өчен әлеге бодай орлыкларыннан бут каясап, аның суы сыгыла. Шуннан соң ул 20 сәгать кайнарга тиеш. Аннары бал яки шикләвек пастасына охшаган тәм-тәм килеп чыга. Ул татлы, гәрчә составында 1 грамм шикәре булмаса да. Слово сүмәлек, оно персидское происхождение. Сүмәлек форсы сүзе 30 фәрештә дигәнне аңлата. Риваятләр буенча 30 фәрештә төнлә тул хатын янына килгәндә, бер төн эчендә аңа бодайдан бутка пешергән. Хатын аны балаларына ушатып, аларны ачлыктан коткарган. Нәүрүз бәйрәмендә татарларның да үз милли сыйы бар. Төрки халыкларда, башка милләтләрдә аның төп ние булып, плов пешер утырса инде, төп чагылышы булып, татарларда ул карга бутқасы. Авыл буенча җирибез жармалар, майлар җыеп, авыл халкыннан Нәүрүз әйтеп балалар белән и шуны менә шушы Нәүрүз бәйрәмендә без карга бутқасы пешереп, халыкны сыйлыйбыз. Бәйрәмнең асылы табигать белән гармониядә булуда һәм күрше күлән белән дус тату яшәүдә. Нәүрүз бәйрәме белән чын калбыбыздан үзбекләр уешмасы намыдан кутлыйбыз. Без алар белән бергә үткәрәбез күңелле итеп бәйрәмнәребезне. Казанда бу көнне Нәүрүз гүзәлен сайладылар. Очень здорово, что есть такой конкурс, где действительно девушек выбирают. Мондай бәйге уздыру бик күңелле, чөнки кызларны гадәттәгечә 90-60-90 параметрлары буенча сайламыйлар. Һәр милләттән булган кыз үз мөмкинлекләрен күрсәтә ала.
халыклар яңа елны бары тик яхшы гамәлләрдән генә башларга киңәш итәм. Алар шын күңелдән ышанам. Нәүрүзне ничек каршыласаң, елың шулай узады. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлям ураза тоткан кешенең авызын ачканчы ураза укыган дигасы кабул булар. Ураза тоткан кеше уразадан соң яңа туган бала кебек булачак. Уразасын бер дә калдырмыйча ихлас күңелдән тотса, гынахсыз калыр дип әйтә. Ураза тоткан кешене кыямәт көнендә Раян дип аталган җәннәт капкасыннан кертерләр ди. Ураза тоткан кешенең бөтен гынахлары кичерелә. Ураза гына түгел, башка изгелекләр дә эшләп калыйк. Әйнде Рамазан айының фазилетләре хакында туган авылы мәчете имам хатыбы Нурулла хәзрәт Зиннатуллин сөйләп узар җомга вәгазе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Ислам динендә бик матур бер гыйбадәт бар, ул да булса ураза дип атала. Дөрес, ул ислам динендә генә түгел, һәр диндә дә бар. Ләкин ислам динендәге ураза үзенең кырыслыгы белән аерылып тора. Көндезге вакытта бер нәрсә ашамыйча, эчмичә, яхынлык кылмыйча торырга кирәк. Шулай да кайбер дин вәкилләре әйтә, сез көндез ашамасагыз да, сезгә бит кич белән бөтен нәрсәне ашарга ярый диләр. Шулай итеп, читтән караганда, алар күзлегеннән карасак, бу уразада бик җиңел күренә. Аллаһка шөкер, елдан ел ураза тотучылар саны артканнан арта бара. Быел да артты, Аллаһка шөкер, намаз укучылар саны арта. Димәк, кешеләр әкрен-әкрен генә аңлыйлар уразаның файдалыгын, кирәклеген. Аллаһы Тәгалә каршында уразаның нинди дәрәҗәдә икәнен без әле белеп тә бетермибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Пәнҗешәмбе көнне адам баласының гамәлләре Аллаһ Тәгаләгә күтәрелә" ди. Һәм шунда гамәлләрем каралган вакытта мин уразада булуны күбрәк күрәм ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ягъни шушы вакытта мин уразада булсам гамәлем каралганда миңа карата мөнәсәбәт караш та икенче булыр ди. Шуңа күрә мөселманнар дүшәмбе, пәнҗешәмбе көнне ураза тоталар, нәфил уразасын. Рамазан айының уразасы дүшәмбе, пәнҗешәмбегә караганда истинрәк тора. Ул гына түгел, пәнҗешәмбе көннәре бар Рамазан айында да. Һәм менә безнең гамәлләребезне Аллаһ Тәгалә каршына китергәндә, без уразада булсак, Аллаһ Тәгалә бу гамәлләргә бөтенләй икенче төрле карый. Гамәлләргә карый, безгә карый да, бу бит бәндәм минем өчен уразада ди. Димәк, гынахларыбызны гафу итә. Димәк, төзәтә сәйберләрне төзәтә. Тәкъдирбезгә үзгәрешләр кертә. Һәм дә инде Аллаһ Тәгалә безгә үзенең ниғмәтләрен әзерләп куя. Бер хадисендә, Аллаһ Тәгалә Кыдси хадисендә Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләр ул: "Ураза минем өчен ди. Һәм мин дә белеп бирәм аның әҗерен" ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә уразаны үзенә генә кылынган гыйбадәт итеп кабул итә. Чөнки ураза ул башка гыйбадәтләргә караганда күренми торган гыйбадәт. Намаз кешене күргәндә укып була, садаканы кеше күргәндә биреп була, кием киеп биреп була кеше күрсен дип, яулык бәйләп, әмма ураза тотып булмый кеше күрсен дип. Ураза бары Аллаһ Тәгалә өчен генә эшләнә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә әйтә, бу гыйбадәт минем өчен, һәм әҗерен, савабын да аның мин бирәм. Бүтән бер кем белми уразаның савабын, дәрәҗәсен, нәрсә әзерләп куйганын Аллаһ Тәгалә. Бары аның белән күрешкәннән соң гына без моны белә алабыз. Шуның өчен дә менә бу уразаларыбызның тәмен, ләззәтен табып, татып тотырга һәм Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәләребезне күтәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Егерме сигезенче апрель көнне пирамида күңел ачу үзәгендә үткәннәр сагындыра дип аталган бик мәгънәле үзенчәлекле концерт булачак. Шул проектта катнашучы артистларыбызның берсе Татарстанның атказанган артисты, танылган җырчы Газинур Фарукшин белән әңгәмә корабыз. Хәйрле көн, Газинур абый. Исәнмесез? Исәнмесез. Газинур абый, хәлләрегез ничек? Үткәннәр сагындырамы? Хәлләр дә әйбәт. Үткәннәр теге әйтәләр бит, алда гомер барын бардыр. Үткәннәр сагындыра. Сагындыра инде, чек кенә әле. Һәм үткәннәр сагындыра дигәчтен инде менә үткәндә булган нинди дә булса вакыйганы искә төшерә алмыйсызмы иҗатыгыз белән бәйле? Үткәндә булган менә шул ук елдарда без бергә булдык инде Себер якларында.
şul vaqıtların silim İlham abi bilen zaqlap da yürgen var, bir iki gün akında yürgen var. O bit üze künü bilen beyrem bitu, ana şunday zor kişiler bilen yürü, zor artistler bilen yürü. O iste kala ol, yıldar etken de ömür boyu bir gün yürgen vaqıt ömür boyu sülerge jite. Nık münaşından da siz sırağınca, nık sağındıra. İlham abi bilenlerse, tıkı bunda sülerge yarayımıken ansın bilmeyimin de, iyi artında şumurtum var, digancarının baş kırtçasın olmayan baş tajırlap kırtçattı. Şundan da şalay, bu proyekte Gazinir Efendi, neşi kabul ettiğiz Ütkener Sağındıra proyektinde, mene aprelinin ozağında bulası şul konsertka təqdim etkeş, nindi hisler, bilen alındığız? Хисләр шыннан да берәр татар халык үземнең авыл кий дигән кий бар инде ул бит халык күләре менә шундый концертларда җырласаң күңеллерәк инде озын күләрне ул ди озын күләрне бик бөтен кеше дә безнең яшьтәгеләр кабул итәргә мөмкин инде аны яшьләргә бик андый ни кирәкме бит ә монда шыннан да Zor yaştaki, bizim yaştaki ülkenler de var bir dinde. Üzümüzge hazırlağan kibik indi bu avul kilerin içinden de. Ebla konsertler, gastroller geçip kalıp durasız mı, şakralar mı? Başka kabargan var. Kalıp durun, şakırgan yerge var hem. Üzümünün konsertler yürüştürganım yok mu? Aldağı günlerde gün aptanışta, Şallı'da, Kazan'da, Ozat Demir Şeyh'nin Ол да қартайып бара. Аның концертін өткәрәбез 65 яшьлеген Алла берсә. Әй-әй. Сез инде Усман абай әлмие кебек сөйгендем дип әйтмәкче булдыңыз түр бит абай. Сөйгендем. Менә дә шулай Омар Уза һәм үткәннәр сагындыра. Менә җырлар репертуар ничек туплана? Менә безгез хәзерге вакытта улыш белән мәшгульме? Менә бу җыр бик әйбәт икән, тукта менә җырлап карыйм әле дип шулай репертуар туплыйсызмы? Репертуар туплыйм, минем элекке кебек җырлар язылгандыр инде. Минем бик күп җырлар Мирзанур Фарухшин белән Инсаф Хабибуллинның соңгы вакытта җырлары бик күп. Алар миңа гына язган кебек язалар. Ә аңа шаклы инде күбрәк Илгиз Закировныкы һәм классик әсәрләр язучы композиторларныкы, Рустам абыйныкы инде. Күбрәк Илгиз Закировныкы җырланды элек, яр шагында. Әй-әй-әй. Ул җырлар кирип тә калды инде яр шагында. Олай халык күңеленә. Hem bir gerek de halka kim tanılganı oldu da bulsa Kırkeli Tavları idi bu gay. Kırkeli Tavları da oldu. Savullaşu. Savullaşu da oldu. Sen'e kaydı lazım. Tuvan yeri. Gansı Sayfullin'lıkı, Safiullin'in de jırların köp jırlandı. Anıqılar da kırıp kaldılar. Hazır bu vakitte yana jırlar yazdıru var mı? Yazdırasız mı? Yana jırlar yazdıram. Bizim ne, abinin var. Ғымыр yolları, Tormuş yolları benim Mirzan Rabdu kaynakıydı. İnsaf nıkı var, ömür yolları bunlar şimdi yalar ikisi de şimdi bizim ulu yaştakilerde bağışlap yazılgan cırlar alar. Ondan başkalar da bir küp. Öyle min şundan da tüp cırlarını gınaydım. Bir küp cırlar bir küp. Bik de kürkem, bik de eybet. İndi isen son bana bu 28. aprelde konsertlerin başkaları çağırga nasip olsun deyip sizge icadın hoşçakalık dilep kalabız. Belki tamaşaçılarga eytel fikirleriniz, tilekleriniz vardır. Yaz ciddi bitinde. Pandemiyini uzduk. Allah'a şükür. Yaz kınış olun. Kabat yazlarım. Ciddi siyu nazlarım gildi. Rafis Kurban sözlerine şundu yerler var. Bek matur edip miydi. Şakırganınız için rahmet. Şundan da uca bizim halıkta kabat yazlarım gildi. Siyu nazlarım gildi deyip yerlap, maturlap, birbirisine matur edip karapına girseler. Şundan da günler bir matur edip. 28 aprel jitkeni sizilmeyde kalacak. Demek barsında şakırıp kalabız, piramide kümülaşı üzerine. Allah bir sayın. Amin şulay basın. Gazi Nur abi siz miğe bugün bir kuşadı kız hali. Şiğir bile gene süleysiz. Nindedir bu şiğri, şiğri dulkında yaşaysız iken. Rahmet. Rahmet sizge. Rahmet sizge. Шүкір, емлі язны күтіп алдық, терезелеріміз яқты құяш нұрларына қиына башлағаш, күңілдер көтеріліп кетті. Языл идегі барлық гүлдеріні де яңартып алу үшін міне деген мүмкінлік. Олардың туфрақларын алыштырып жіберге керек. Туқландыру хақында да ұнытмайық. Нәтижеде өсімлікнің яфрақлары қойырақ һәм матуррақ болашақ. Дұрыстан да қазір енді әлі қайсы жерлердегі, хатта тропик гүлдер де біздің үйлерімізге ем беріп тұра. Әлбетте енді дұрыс етіп қарай білсең. Шефлер гүлі яқтылықны ярыды.
Şuna kure anı kün yak, kün batış yaki kün şığış terezi tüplerine oturtırga kengeş etili. Lekin kuyaş nurları toru tüşken vaqıtta gülünü saqlarga kerek. Eğer sizge indi şaqtı üsken, zor gül toru kileyken, onu kün yak terezi tübine koyuğuz. Yaqtılıq əz bulğan fatırlarda gülünün şuar yafraqlı sortların üstürmeyugiz xayırlı. Çünkü onlar yaqtılıqna kubrak tələb ite. Şuna kure yeşilin soylağız. Jey oylarında əligi gül uramğa saf havağa şığarıp koyğanını yarata. Onda ışıraqta gülünü yarım kulagalı, ütəli jilsiz uramğa koyuğuz dip kinyash ite bilgişler. Şifler üsken bülmede hava dımlılığı orta kürsetkişlerden yuqarıraq bulurğa teyir. Gül bülme şartlarına jengil yelense de, kündelik su bilen birkip duru ona bik onayta sir iteşek. Yafraqlarına tuzan jeyilğanını kütüp durmayışa, daimi rauşta gülünü sürtüp tursağız, oltağında kupşılanıp maturayıp kiteşek. Gülge suını oldan əzirlep koyuğuz. Bir neşe kün turğan suda ziyanlı maddeler ışıp etken bula. Şuna kure gül üçün ol kubrek duru kileşek. Hava temperaturası yuğarı bulmasa yaxşı. Şuşa ғадегіні кеңешлеріні істе тұтсағыз, шифлері сізіні өзінің құпшылығы білен сендірешек. Рамазан айының 10-ші күнінде Шаллияр мешітінде балалар үшін мақсус ифтар ұйыштырылды. Бірінші тапқыр зұрлап өткерілген әлгі шарада 8 яштан алып 16 яшлік 60 бала қатнашты. Әйтерге керек, әлігі ауыз ашу мәжілісінде Шалы шәһәрінің түрлі пішмақларында яшаушы, дин негізлерін үзләштіруші, бірнеше тапқыр оразаға кіруші яшөспірлер жиылды. Олар үшін кеш дәвамында бай іштәлікле программа әзірленген еді. Һәм әлбәттә инде милләттәшләребезнең дини тормышындагы башка яңалыклар белән дә танышырбыз. Сүз Ләйсән Гайнуллинага эфирда Дуалы Җиһан сәхифәсе. Хәйерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез, изге җомга көне мөбарәк булсын. Көньяк Урал башкаласы Чиләбедә бүгенге көндә ике мәчет эшли. Берсе Ак мәчет, икенчесе Кызыл мәчет дип атала. Әгәр беренче Ак мәчет 19-нчы гасыр ахырында төзелгән булса, икенчесе үз ишекләрен 20-нчы гасыр ахырында нәкъ 25 ел элек ачкан. Бу мәчетнең барлыкка килү тарихы турында тулырак Гөлдәр Хафизова бәян итә. Şiləbi müsəlmanları İsmağıl ismindəki məşidinin 25 yıllığını bilgiləb ötdülər. Xalıqda onu Qızıl Məşid deyib atayırlar. Çünki barlıq binalar həm qıymalar qızıl kirpişdən düzülgən. Ona 1996-cı yılda nigiz salına. İldə özgərtib quru vaqtı İslamın yonadan turğızılığı başlanğan şir bula. Avul vaqtqa qədər bu tirədə Məhmud ismin yurtkan müsəlman ziratığına bolğan. Onda köp kənə şunda görünətli şəxslər yerləngən məsələn Мына монда япон мулла деп халык арасында йөргән бер зур ишан Хай хәзрәтнең кабере яшел миле. Хәзерге менә шул мәчет урынында булган элек бер йорт торган инде. Анда безнең бабайлар кирәк яраклы әйберләрен саклаганнар. Ахират йортына дип шул мәйетләрне юып, анда җирләп, анда шул каберне монда тәртипкә тотканнар инде. Менә шул Yurtta indi kerekli yaraqlı əbirlərini saxlağanlar. Ziratını İsmağıl Məhmudov qarağan. Bir vaqt soqçının yurtun bilgisiz keçilər yondırıb gitə. Ular oldundan İsmağıl Məhmudov ulu Abdulahatka iş qurallarını saqlağı üçün saray tüzürgə vasiyat etə. Ətisinin ixtiyarın ütəb, Abdulahat bu oranda qaraul yurtuğuna tügül, ə məşşid tüzürgə qorar etə. Әлбәттә, бу мәчетне салганда бик күп кешеләр катнашкан инде. Аның дуслары, аның танышлары, гомумән мәчет бу өчен тырышкан. Монда аларны да әйтергә кирәк. Аларның саны күп инде монда исемлекләр кешеләр. Ләкин оештыручы шул Габдулла Хатабый була инде. Мәчет бер ел эчендә төзелгән. Ашу тантанасында бу изге эшкә этәргеш биргән кеше хөрмәтенә аңа Исмагыль исеме бирелә. Эта мечеть для меня, как говорится, Бу мәчет минем өчен икенче өйем кебек. Ни өчен дисәгез, без монда бөтен гаиләбез белән җомга намазына йөрибез. Исмагыль мәчете асылда бөтен бер комплекс булып тора. Анда туй һәм җирләү йолалары уза. Мәрхүмнәрне юар өчен махсус бина бар. Ашхана да җиһазландырылган. Анда Рамазан аенда ифтарлар, кичке ашлар үткәрелә. Мәчет янында мәдрәсә эшли. Анда төрле яшьтәге кешеләр ислам дине һәм мәдәнияте белән таныша. Бик зур рәхмәт бул мәсҗидте салган кешегә. Мин 11 ел тамы назад мәсҗидкә килдем. Безнең хәзрәттәргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә.
Bizge bik nık tırışıp tırışıp bilim bildiler. Bugün bizden şehirde İsmail Meşitinden başka göz aldığına kitre o ağırdı Şilebi Müslümanları. Şınanda, Şiri Qasır dağımında ul halıqının dini mağrifetinde hem ruhi ahlaki yanırışında tüp rollerinin birsin oynay. Татар Қорғалысы ауылы үстінде екі яңа ой қолықты. Екі ғасырдан соң Оренбург үлкесі соласының ең бұрынғы ғибәді қадасы өз хәліне қойтып еңеден екі монаралы болды. Сыңғы елларда ауылда зілтендірілген екінші мешіт бұл. Құш манара Оренбург жерлігінде соқланып қолған ғибәдет қана бинасының ең бұрынғысы. Татар Қорғалысы ауылындан Фируз Әпсәлемов репортажы. Елікі уақытта да екі манара болған, таш манаралар болған. Шуларны согыш вакытларында сөтелде һәм дә 46-нчы елда агач ортада манара эшләнде. Инде Алланың рәхмәте бу полностью реставрация эшләнә башлагач, илеке вакытта ничек ике манара булган, шул ике манараны яңадан торгызып куйдык. Мин малай чакта бу 42-нчы, 43-нчы еллар инде авылда зур авыл бит инде. Polik yattımında soğuş hınerlerine erinirge. Mene bu meşitte oşkanayı. Yoğun meşit manaraları tüslü timirden başkarılı. Bilgişler fikirince, ul yartı qasır devamında da bızılırga deyiş tügül. Oyları da zamanca texnologiyalar boyunca kıymetli metaldan işlengen. Özümüzden kargal jigitleri de katnaşalar, texnika bile, şüpler, tügeler, şundan son kım, Kırşınlar, apkileler, hem de şılay yok müne neyine gümbezine işlegen vaxta, özümüzden kargal zigitler gümbezine işlediler. Kuşmanara meçeti ауылда inkilapka kadar tizilgen 9 ғибәдәтхана binanın en bırınğısı. Eleki monaralarda bulgar stili sezile, ama arhitektur şişilir, ikisinde de bir. Әлігі олымнар да Түркей мұсылман цивилизациясында архитектуры ұртақ болғанлығын көрсәті. Тарихи фотолар маңа дәлел. Түзушілер тұмышлары білен Орта Азиядан, шулай да олар өзлерін купиллар дауамында Оренбург білен Татар Қорғалысында мәшетлер тізіген, әм тізіклендірген тәжірибәлі тош ұсталары етіп таныта алды. Тош білен ішлерге жүт-жүт қиырақ. Кірпіш сәл құлай. Шенке мен культурада бізге шартлар қойылған екі ел ішінде мына шушы ремонтны полностью бітірге. Кімнің ярдәм итесі келсе, рахим итегіз. Бүгінгі жеткіресі мәлуматлары мына шулар еді. Исен емін болыңыз. Біздің тұрмыш бүгін ғана башланмаған, оның өткені тарихы бар. Халқыбыздың тарихи шығанақларын, милли елаларын сақлап, буыннан буынға тапшыруда музейлер зор рөл ойнайлар. Мәдениетімізді үйрену бүгінгі күндә айрықша зор әһәмиетке ие, чөнки заманша шартларда ғұрып-ғадәтләребез юққа шығып бара, ә бұрынғыдан келген традицияларыбызны сақлап қалу, үйрену фәнни яқтан ғана түгел, халқыбызды эстетик яқтан да тәрбиелей. Музейлардың да тірлісі бар. Мен шундыйларның берсе ретро автомобильләр музейы. Алар замананың рухын сакларга сәләтле, һәм шуңа күрә дә аларны төрле фильмнарга, клипларга һәм башка җирләргә төшерергә дә алып торалар икән. Без ретро машиналар күргәзмәсенә килдек әле. Мин хәзер 1962 елгы Dodge машинасында утырам. Салоны һәм үзе алсу төстә. Бик матур. Әдәгіз әлі машиналарын бірге қорап өтек. Ретро автомобильләр музейі 20-ші ғасырның легендар машина сәнәғәте дүниясына кіріп кетіп, шул мұхитіні түйу мүмкінлігі бере. Экспозицияда 40-тан артық эксклюзив автомобиль орын алған, көпшілігі Америкадан. Вся эта коллекция, она началась вот именно с этого автомобиля. Бу коллекция нәк менә шушы автомобильдән башланып китте. Бусы иң беренче машина, иң яратханы дип әйтсәм дә була. 1974 елгы Ford Ranchero. Коллекциядә 1956 елгы Cadillac DeVille дә бар. Шундый ук машинада Elvis Presley һәм Marilyn Monroe йөри торган булган. Без аны буямадык, үз төсендә калдырдык, сөтле чәй төсендә. Аңа карагач, шул еллар мөхитен күзаллап буладыр сыман. Автомобиль яратучы кешеләрне бу музей битараф калдыра алмаз. Фильмнарда гына күргән машиналарны монда иркенләп карый алалар.
мені ең шақ қатырғаны шул. Бірдегі барлық техникада ағамелді, хәм түзік. Оларны фотосессиялерге, хәм тойларға алып тұру мүмкінлігі бар екен. Здесь у нас представлены маслкары, самые популярные. Мында біздің коллекциядағы ең популяр іш модель орнашқан. 1973 жылғы Dodge Charger. Форсаж фильмындағы Доминик Торрентоның ұлық Вен Дизель ерген машинасы. Шулық елғы Форд Торино. Оның бойынша Гранд Торино деп есімленген айрым фильмда шықты. Хәм үшіншісі Пентиак ГТО. 1967 елғы. Ұл көп кіне заманша фильмдарда үшірін. Машиналарғына түгіл, мында самолет та көріп бола екен. Көріп кіне қолы түгіл, ішіне кіріп, пилот кабинасында да отырып қарарға рұқсат етілі. Этот самолет. Неудержимые деген фильмнің бір эпизодында мынды самолетны шортлаталар. Арнольд Шварценеггер Сильвестр Сталлоне янына келіп, оңа шунды самолет бөлек еді. Сталлоне оңа қарап, бу музейда ғына тұрға тиешілі самолет енді де. Біз де мынды самолетны өзі біздің музейімізде болдырға ойладық әлі. Матурлықны бәйелей білушілер ретро автомобиллеріні ұзақлап, хәр бір элементін иқтибар білен қорарлар. Шынки мұндағы хәр автомобил қобатланмас, өзіншәлікілі хәм ескеткіш матур. Пәйғамбәрбіз салалық олехи өсәлем, ораза тұтқан кішінің ауызын ашқанши ораза ауқыған дығасы қабыл бұлар. Ораза тұтқан кіші оразадан соң яңа туған бала көбік болашақ. Оразасын бірде қолдырмыша иқлас көңілден тұтса, гынақсыз қалар деп әйті. Ораза тұтқан кішіні қиямет күнінде райан деп аталған жәннәт қапқасынан кіртірлер деп. Ораза тұтқан кішінің бүтін гынақылары кешірілі. Оразағына түгіл башқа ізгіліклерді ішлеп қалайық. Әйінде Рамазан айының фазилетлері хақында туған ауылы мешіті имам хатыбы Нұрулла Хазірет Зиннатуллин сөйлеп ұзар жұмға вәғазі. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhterem Müslüman kardeşler. İslam dininde bir matur bir ibadet bar, ul da bulsa oraza deyip atala. Deres ol İslam dininde gine tügel, her dinde de bar. Lakin İslam dinindeki oraza, üzerinin kırıslığı bilen ayrılıp dura, kündüzgü vakitte bir nerse aşamışa, içmişe, yakınlık kılmışa tırırga gerek. Şulay da, kaybir din vakilleri eyte, siz kendiniz aşamasağız da, sizge bir kiş bilen bütün nerseni aşarga yar ediler. Şula itip, şitten qarağanda, alar közlegenden qarasaq, bu urazada bir kengil körüne. Allah'a şükür, yıldan yıl uraza tutuşular sanı artkandan arta bara. Bu yıl da artta Allah'a şükür, namaz okuşular sanı arta. Demek kişiler ekirin-ekirinine bağlılar urazanın faydalığın, kerekliğin. Allah'ı Teala karşında urazanın nindi derecede ikenin biz əli bilip de bitirmeyibiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyti, Pencişembe künni Edem balasının gəmelleri Allah Teala'ya kütərilədi. Hamşunda gəmellerin qaralğan vaqıtta min urazada bulunu kubrak kürəmdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şuşu vaqıtta min urazada bulsam gəmelim qaralğanda, menga qarata münasebet qarashta ikinci bulardı. Şuna görə Müslümanlar düşənbe, pencişembe künni uraza tutalar, nəfil urazasın. Ramazan ayının orazası düşenbi pencişembege qarağanda istinerek tutura. Ulğına tügel pencişembe günleri bar Ramazan ayında da. Hemine bizden hemelleri bizden Allah-ı Teala karşına getirgende biz orazada bulsak Allah-ı Teala bu hemellerge bitinle ikinci türlü qarı. Hemellerge qarı, bizge qarı da bu bir bendem benim için orazadadır. Demek günahlarımızı gafu ite, demek tizete seybirlerini tizete, taqdirimizga o'zgarishlar kirta. Hamda endi Allohi taolo bizga o'zining ne'matlarini azirlab qo'ya. Bir hadisinde Allohi taolo qudsi hadisinde Alloh taolo aytgan so'zlar ul uroza menim ichindi. Ham men de bilib biram uning ajrindi. Ya'ni Allohi taolo urozani o'zinagina qilingan ibodat deb qabul etdi. Chunki uroza ul boshqa ibodatlarga qaraganda ko'rinmay turgan ibodat. Namaz kişini kürgende okup bula, sedaqanı kişi kürgende verip bula, kiyim kiyi verip bula kişi kürsün deyip, yavluq beyləb, əmmə uraza tutup bulmay kişi kürsün deyip. Uraza barı Allah'ı Teala işin gine işlene. Şuna kure Allah'ı Teala da eyti bu ibadet minim için, həm əcirin, savabın da anın min birem. Buten bir kim bilmi urazanın savabın, derecesin, nersi əzirləb qoyğanın Allah-ı Teala, barı anın bilən kuruşkəndən sınğına biz bunu bilə alabız. Şunun için de
Мына бу уразаларыбызның тәмин, лаззатын табып, татып тотырга һәм Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәләребезне күтәрергә Аллаһ Тәгалә насип итсә иде. Barchangizga da ko'tarinki kayf ham o'ngishlar tilab topshiruvimizni qonaqxona sahifasi bilan davom ettiramiz. Studiyamizning shiratdagi qonog'i Bars qanotlari komandasining o'yinchisi Ilvir Fayzulin. Xayrli kun, isanmisiz Ilvir? Isanmisiz. Ilvir, biz endi otna sayin sizning o'ngishlar bilan tanishib turamiz. Mana bugun nindirak yangiliklar bilan keldingiz? Mana 2 otna elak Kubok Rossiya o'tdi Vasilyevada. Onda 2-chi o'rin oldik. Мен хәзер чемпионат Россияга җыенабыз Санкт-Петербургка. Менә бүген Алла юса китәбез. Кич белә. Санкт-Петербург шәһәренә ямы. Анда инде сезнең шулай зур уен китә. Әйе, зур уен. Чемпионат России беренче круг. Әле икенчесе дә булырга тиеш. Ансы күз көне була. Илвир, ә сез менә үзегез менә бу өлкәгә, спорт өлкәсенә ничегрәк килеп кердегез? Мин реабилитационный центрда жатканым, анда бер малый белән таныштым. Ул мине чакырды, килдем. Менә катнаштым, ушады, хәзер йөрим. Менә шушы командага эләккәнче ничә ел шөгыльләндегез? 2 ел. Менә 2 ел булды. Ә менә гомумән спорт белән шөгыльләнеп уңышка ирешү өчен күпме вакыт сарыф итәргә кирәк? Атнага 5 тапкыр безнең тренировка, бер тренировка 2 сәгать бара. Менә шулай. Ә җиңү яулары өчен нишләргә? Җиңү театрларга йөрибез, музейларга, иптәшләр белән аралашабыз. Семья белән, гаилә белән. Ә менә хәзер сезне зур сәяхәт китә Санкт-Петербург шәһәренә. Менә әлеге шәһәрдә сез күпме торырга уйлыйсыз? Шулай ягында сәяхәт итеп кайтырга да исәп бармы? 4 көн була. Ярыш 6 команда була. Ә көндәшләр арасында менә шулай борчылып тора торган, менә курка торган көндәшләрегез бармы? Күнегәсен инде башта бар, аннан... Спорт менә сезнең өчен бүгенге көндә нәрсә ул? Спорт безгә яшау рәвеше, сәламәт өчен, тәнгә файда, яңа кешеләр, яңа иптәшләр. Ә ни өчен нәкъ менә баскетболны сайладыгыз? Бик сайламадым инде. Иптәш чакыргач бардым, ушады, шулай. Әлеге уенның үзенчәлекләре нидә? Ул бит инде башка гади баскетболдан нәрсәсе беләндер айырыла? Айырылмый. Ул шул ук правила. Майданда 5 кеше булырга тиеш. Шул бөтенесе 14,5 балл булырга тиеш. Бөтенесенә. Ә баллар ничегрәк бирелә? Баллар травма авыррак булса 1-2 балл. Теге аяғы болмаса, анда 3-4 балалар кішілерек, тезерек ерейлер. Міне шул сумма 14,5 балар болырға тейш. Көбірек болса ярамай, кемерек болса ярай. Әмне әлігі ярышта кімнер білен ұшыраша шақсыз? Қойсы шәхәрлер білен? Сіз енді Татарстандан яқлайсыз, шылай бет? Әйе, біз Қазан командасы Татарстаннан. Ульяновский областан, Ульяновскийдан была команда. Югра, Тюмень, Санкт-Петербург, Москва. Без әлбәттә инде сезгә шушы ярышта зур җиңү алып кайтуны һәм безнең студиябызга килеп, шушы җиңү белән сезне котларга язсын дип телибез. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, уңышлар сезгә. Рәхмәт, бик зур. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, кунагыбыз белән саубуллашабыз һәм тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Безнең хәбәрчебез Алия Сәлимҗанова һәр вакыттагыча иң кызыклы яңалыкларны барлады. Рәссам Тамар Маглапиридзе Дадашкилиани үзенең картиналарын ясаганда кызыклы материал куллана. Ул грузин шәрәбе. Гадәттә гүзәл әсәрләрен ул паркта, киндерләрен җәеп салып, бумаланы шәрәп каманып ясый. Мондый иҗатка тартылуына ире сәбәпче, чөнки ул Грузияның шәрәп ясау төбәге Кахетиядә туган. Беренче омтылышта ук бүген ирешкән уңышларыма казана алмадым. Хәзер исә минем тәҗрибә зур. Иҗатымның нигезендә берничә еллар дәвамында ясалган ачышлар, күзәтүләр ята. Шәрәп ярдәмендә мин барлык төс һәм төсмерләрне дә бирә алам. Рәссам үз эшләрендә бары тик грузин шәрәбен генә куллана.
Çünkü nek mene kabatlanmaz sığındı teknikası hem jitiştirude maksuz zor şülmekler kullanı, kinder tokmada unikal tısbirlerge erişirge yerdem iteyken. Tamar bilgile ötkense ol ilgirek Evropa şarabında kullanıp qarağın, məgər kerekli neticege erişmegen. Özinin ijatın ol tecrübe deyip sanay. Şarap tabiqi sıyıklıq onlarda qatnaşmalar hem boyaular yok. Şuna kure kartinalar işimliknin keyfine qarab, türlü tısmirler ola ala iken. Krasnodar'da yaşayışı 82 yaşlı Galina Zabelina fotoaparatsız uramğa da şıkmay. Uzyp baruşlarga foto yasarga da təqdim iterge tortınıp tırmay. Başta Galina xanım resim hem sızın bilen mağuğa. Älegi fennerini ol 40 yıl boyu Kuban Devlet Universitetinde oqıtkan. Foto sanatına mühabbeti ulanın uquı şırında varlıqa kelgen. Başta tasmalı kameranı ondan sın cifralı fototexnikanı da özleştire. Şişekler, kişiler, şehir peyzajı, bulutlar barısı da onun için ilham şığanağı bulup tıra. Üstüme başıma nerse kiyen min, aşağan min mi, yok mu, anısı mühim tügel. Kök yüzünde matur bulutlar kürüp alsam, şığam da şabam. Şıkkanda başta kün bulutlı sıman bula. Küpte ötme yaltırap kıyaşta yılmaya. Ilı yaşta buluğuna qoramastan Galina xanım özinin sanğat işleri turunda da ınıtmay. Olar daimi rewişte şehir kürgezmelerine ilegip tura. Özinin foto suretlerin ul her daim sosyal şilterlerdegi 14,000'nen artıq abunachilerine de taqdim etip tura. Legendar artist, legendar şepkinçi, ziyalı şahıs, Rossiyanın hem Tatarstanın xalıq artisti Rauliyevi Sharafiyev turunda bir neçe kızıqlı fakt. 10-nı tamamlağaş Ağıl Xujalığı İnstitutuna uqırğa kelgen ol. Lekin himiyadan imtihanını bermeu sebeple uqırğa kire olmay. Qozanın oğulğa ol bir kün boyu jırlı-jırlı jeyaulap qayta. Bağlarımını maksus terbiyelemim, minnen örnek alıp yaşasınlar dey ol. Etisinin fotosun gül boş ışına koyup yıklaytırgan bolğan. Ulanın işin ideal. Şundan da Rauliyevi Sharafiyev Totar dünyasında İlham Şakirov'tan kala en popüler kişi tügül miken. Ol şundan da yumorist bulu bilen birge, sahnede çıkışa sitirgan nefis söz ustası da, ciddi ambulovada çıkış yalısı ola tırgan aktör da. Nişikkine qorasan da tanılgan, mertebeli hem ziyalı şahıs. Biz anı yubileye bilen ihlas kumulden tebrikli biz, hem elbette indi ol katlaşkan spektakilden bir özü kürsetir biz donlıqlı eldirmişten elmender. Tanıdın mı da? Sen Ejel mi? Nap uze. Şamağa niye? Neyde? O kansız bitti. Kansız. Ulim nerse ol Ejel. Sondan anın eserinin filosofisi şu Elmenderin tege dünyaya pozitif karavu, onun optimizmi mana kuşa. Ol bir de yalna başlı, eyde yaşayalım, deyip sonundan uzu, de başlı, eh, niye minde kişi olup durmadım iken degen bir ziri de var hatta. Şundan ana, ol can örgənden son, can kırdık, çünkü o kansız olup tügül, ona kan kire başladı. Ben senin bu pavisinin haberi kıl koymayayım. Ne? Ana Gazrail'in özü kilsin. Alayır olmayı. Bola, benim anda varıp erge vaktim yok. Ne şey? İlenesin var. Nişlisin var. İlenesin var. Küllürü mütresin sinelmenden. Ben anda külüp koradım. Mefistofil külüğün çıkarağa, neyindirdirdiğe, Sataninski külü... Ey, ben eytem, ben Şalapin'den de şebrek neyte almayım bana. Dedim de, ben de hadırdıge tırışıp, intik kensi, ben eytem, ben aşıl sütsüz, tavuşsız gına külüden de eybeti olmaz. O, ana, Marcel etti, eybet, kulak olsun. Eytik ilendin dey. Ne kızıgayındı? Ey ezeletti! Anın kızıgın ilengen kişiler özlerine bile indi. Thank you.
Апрель ул Тукай айы. Быйыл Габла Тукай исемендәге дәүләт премиясына 27 кеше дә вакыла. Шуларның берсе безнең студиябызда кунакта. Татарстанның һәм Россиянең атказанган архитекторы, Түбән Кама шәһәренең мактаулы гражданы Фирдәвис Ханов белән әңгәмә корабыз. Хәерле көн, Фирдәвис абый. Сәламәтсез. Иң беренче шуны әйтергә кирәктер, архитекторлар нишендер сирәк була дәгъва вакыла бу премиягә. Дәгъва кылу күптер инде нишектер бирелүе икенче төрле. Әле мен менә яңа гына ишеттем, анда шул 27 кешенең дәгъва кылганлыгы турында, чөнки миңа менә финалга чыкканнар турында әйткәннәр иде. 13 кеше дип 13 кешеңде шул Тукай премиясын алырга тиешле кешеләр булып чыгалар. Соңгы караганда инде шулар арасыннан ничә кешене сайланлар. Соңгы елларда инде эш күп дигәндә 4 кешене алалар иде. Хәзер менә бу ел ничек булар? Ну, яхшы елларны карап чыктым мин, 10-шар кеше үткән елларда булган, 8, 9, 10-шар еллар. Ну, ләкин соңгы елларда инде менә 3 күп дигәндә 4. Мен инде ул премия дип тә ашкынып йөресем дә килмәгән иде, чөнки инде бер генә мәртәбә түгел. Бу өлкәдә менә тәкъдим иткәннәр иде. Шул шушы мөмкинлектән файдаланып мин үзебезнең профессиябезне бераз күтәреп булмасмы дип әйтәсем килә. Чөнки язучылар да бу эшне эшләүче бу Тукайга яраклы эшләр эшләгән кешеләр дә бездә бар инде. Музыкальный эшләр бик күп. Әсәмнәребез дә бар. Аллага шөкер, талантлы халык безнең арада бик күп. Ләкин ишәптер шулар арасыннан тиешенчә матур итеп эшләгән архитекторларны соңгы елларда күргәнебез юк. Менә шушы Кул Шәриф мәчетен 2005 елына түзеп тапшырдылар. Шәһәребезнең, Казаныбызның 1000 еллыгына 2012 елына аңа шул премия бирделәр. Шуңа шатланам. Ул шушы дәгъва кылучылар арасында һәм премия алучылар арасында минем белән бергә укыган, минем курсташ Айвар Саттаров та бар. Шуңа күрә ул ягы минем өчен бер кулаякларым берсе. Ләкин шуннан башлап инде һәр 10 елдан артык архитекторлар чыксалар да аларга нишәптер тәтеме әле бу әйбер. Фирдәүс абый, шуннан да эшләгән эшләрегез бик хисап икән. Менә без бер альбомны гына карап алсак та, бу Түбән Кама һәм Кама аланы шәһәрләрендәге төрле архитектура комплекслары, биналар, матур-матур нәрсә дип әйтү корылмалар, булар ис киткеч гаҗәеп әйберләр бит. Менә башка шәһәрләрдә бармы сезнең шушындый иҗат әйберләрегез? Шул ике шәһәрдән тыш. Бу мәчетләр теге дулкыны киткәч 90-нчы елларда миңа инде сыраганнар иде. Мизәләр районында мәчет проектын бирегә аңлашып бирдем, төзеделәр. Азнакай районында мәчет сыраганнар иде, төзеделәр. Үзебезнең районында да минем 6 мәчет проекты белән эшләнгән мәчетләребез бар. Менә сез күрсәткән шушы Җәмих мәчете Татарстанда иң беренче Җәмих мәчете ул. 96-нчы елны тапшырылды. 96-нчы елны тапшырылды. Мондагы Түбән Казандагы Кул Шәриф мәчете ул безнең мәчеттән соң 6 ел үткәч кенә төзелеп тапшырылды. Шуңа күрә мин беренче дип мактана алам. Шуннан да монда бит әле бу шәһәр архитектурасында теге архитектура канунларыннан тыш шәһәр дизайны, ландшафт дизайны аларында күз алдында тотарга туры килә торгандыр, әйме? Сабантуй аланнары. Без белмәгән яклары. Асы шулай, минем үз гомеремдә һәр вакытта да һәр бер эшне эшләгән вакытта үзебез белән бергә укыган курсташлар моны күрсәләр, нәрсә әйтерләр микән дип теге күнләштерешлек итеп эшләсем килде. Чөнки һәр бер әйбер әйтүндә ул әгәр дә җитәкчелек күп булса, тормышка аша башлыйсың. Аңа оят булмасын, урап үтәрлек булмасын дип эшләгән эшләрем байтак. Минем Түбән Кама шәһәрендә генә дә 60-тан артык үзем төзегән объектларым бар. Һәр берсендә дә үземчә тырышып, менә татар исен кертергә, җитәрендә аның рухы буенча аның читтән караганда бу әллә кемнеке түгел татарныкы дип сиздерлек итеп эшләргә тырыштым. Шул ук менә панельдән эшләнгән гади типовой төзелә торган йортларга да инде төрле-төрле орнаментлар төшереп плитка белән, био белән түгел, био беренче елдан уңа башлый, кыйыла башлый, аны ремонтлый башлыйлар. Төрле шәйт үзгәртәләр, аны да инде художник түгел. Профессионал түгел, гади бер ремонт чыгышлар эшли. Шуңа күрә мин плиткалар белән эшләгән бик күп йортларыбыз бар. Мин Түбән Кама шәһәрендә генә дә. Шуңа һәр бер эштә бу эшне мин күз алдында тотып эшләдем.
milli yaktan beri nişek üzgarşıp kirp bulması bir kendim. Şuluk Tüvenkama'da böyle Sabantuy meydanı yasağısınız hem hatta tavuğunu kisergeye doğru kirgen değil mi? Bu amfiyatralin kurulma tavuğunu kisip, ormanını kisip, yaslıkta oturatılan tribunalar bilen 8 minlik oturatılanını anlayın halı kubrak ziyalayındı kubrak kirgen vakitte basıp tatırlaşılar yıkıp. Bir oturgan yerde tribunada bütün evrini kuruyorlar, bütün tamaşanı. At çavuşunda, sevdiğine de, meydandağı küreşini de, oyunlarını da, balalarını da, bütün evlilerini de anlayan kurup bula. Anday onaylı Sabantuy yerliğin elmin bir şerde kurganım yok. Kazında kubalar, lakin alay oturmalıları yok. Elmette de var, Şallı'da da var meydanlar, lakin anda ipadrom çitte. Elmendeki de Şallı'nınki de ipadromlar çitte. Şuna göre bizim bir urunda, maşına koyara urunda, bir yakınına yolun ikinci yakındağına, avtobüste gelip düşürüp kaldıralar, meydan yanındağına, bütün sübdiği onaylı. Dedesin amına şu şu obyektler yanından uzup gitkende eh mina munda mina şu şu yerini dürüs yasamagan mina bulay yasasam dürüsrek bolar idi. Amma siz bigrek motor bolgan eken dep sıklanıp turgan vaqtlaryñız barmı? Ну, her vaqtta da betende ötkenge bir elenip qaytası kelmey, kelecek turunda oylay başlasın. Çünkü bizge bir köp sorular tuwa, zakazlar kele, anıtna oylagan vaqtta ötken turunda bir xurlap etese ekenmi, o biz senin Malan degen kök. Lakin mana ikinci yağı var men bir 25 yıl şehrin baş arhitektör bolup işleyen kişi bularak hali haman da işleyim hali. Barı oturam haman da işleyim, haman proyektler yazayım. Nu şehirden ötken vaqtta mana munda boy bir bulğa tiyişi, mana anın orna mana bu tüzüldü. Mana bu orında boy bulğa tiyişi anda bısı tüzüldü deyip proyektirip qay vaqtta yürüyim mana özüme özüm dege nervama tiyip. Anasını qarşığımda aytayan jeder deyip urtalbi. Nu Tresen tremesinde olay bir başlama kele. Men bit bilen men dey proyektler bulğanlığa, indi taqdimler bulğanlığa, nişaptır indirsep arqalı turmuşqa aşmağan eken, avruna ikinci bir kelip çıqqan eken, men de oylap qoyam, bu bit yaxşığa barmadı. Maşlar qaraq kelip çıqdı dep. Anday birlerim bir köp. Ablay özimin üşime men geri yaqtan tege çıqdı dep aytamen de tanqid degen bir qarasım kelmey. Qarasım kelmey. Bulay da indi tura-tura qoy bir evirler üzgere, mana heykeller itirasında uyuyan ayırlar gelip çıka. Koy birilerinde onu alıp ikincisini okuyalar. Şehrimiz yaş bulsa da tarih hali bizim ille altına yaş şehrimizde. Lakin şu vakit içinde indi koy bir abdikatlarını sütüp ana orna yanaları varlığa geldi. Her şuna göre şehrimizde her uzunun tarihi bula başladı. Namazı te vakitte yurtlar hadir olucu deyip etirlik etirer var. Şu arasında benim de abdikatlarım var birinci kızganışa karşı. Var var. Bek zor rahmet sizge Firdevs abi işleyen hizmetleriniz için. Hiçlik siz bu premiyeye siz layık, hemen alırga nasip olsun. Alğandan sonra şu stüdyoda tağın engeme ökerge nasip olsun deyip sizden biraz havalılaşalım. Şay olsun sizge. Şay olsun. Bu stüdyoda tüklü başka yerde de kuruşup, sevişip, çoktan şaray etsin. Amin. Qozanda mədəniyyət günlərin Lenogorsk rayonu başlap jiberdi. Konsertten Leysen Gaynulina reportajı. 2000'nin ortak eksponat oğulunun tarihin beyan eti. Mamadış rayonu Tüben Yekü oğulu mektebinde ornaşkan muzey bilen tanışırbız. Emirhan Yeniki bilen Boqi Urmanşı əngemesinde Sahit Sünçereyinin Tukayğa beyli xatirası. Televiziyye arxivindağı kızıqlı kadrlarını barlanı devam etibiz. Özüne tilegenini boşqalarga tilemişe birigiz de şın imanlı bulmazsız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şunday bir hadisi var. Özümüzge tilegen yaxşılıklar dostlarımız, tuğanlarımız, yakınlarımız, xizmettaşlarımızga da barıp erişsin. Barıgızga da bereketli imin jetiş tırmışta yaşarga yazsın. Cihanda yaz, gürlep yaşık. Tutkan orazalarınız kabul olsun. İsan emin bolasın.